Проходите, гости дорогие. Максимовлар бергә җыелганда менә шулай өй тула. Әти, әни 8 бала. Дүртесе үзләренеке, дүртесен тәрбиягә алганнар. Приняли свое сердечко. Үзебезнеке кебек итеп кабул иттек. Беренчесен Ангелинабызны. Сәламәтлегендә тайпылыш булган кызны беренче булып алалар. Аннары тагын 3 нарасыйны сыендыралар. Настя, Саша, Вася. Аларның икесе инвалид. Һәр тәрбиягә алган бала өчен ай саен дәүләт 10 мең сум акча түли. Анысына хисап сорамыйлар. Ә инвалид балаларга моннан тыш 15 мең сум пенсия түләнә. Аны бары тик бала кирәк ярагына гына тотарга рөхсәт ителә. Алган әйбернең чыгын опека бүлегенә тапшырасы. Тик Максимовлар бездән 3 ел кабул итмиләр диләр. Причину мы не знаем. Без моның сәбәбен белмибез дә, алар төрле. Хат язабыз, сорау бирәбез, әтегә җавап ала алмыйбыз. Без опека органнарына тиешле даруларны алуга акча тоттык дип чекларны күрсәтеп хисап биреп барабыз. То есть они ездят за ними с периодичностью 1 сентября, 13 сентября. Аксубайның опека бүлеге белгечләре инә күзеннән үткәрә. Чекларга карап чыгымнарның максатчанлыгын тикшерәбез диләр. Чөнки балаларның пенсиясе айныкы айга бетеп баруы шик тудырган. Алар күрсәткән чеклардагы даруларның кайберләре балаларга эшәргә ярамавы ачыкланган. Мы сделали запрос в Аксубаевскую ЦРБ. Без Аксубай район хастаханәсенә мөрәҗәгать иттек. Педиатрдан бу дарулар турында сорадык. Педиатр җибәргән мәгълүматка караганда, чекта күрсәтелгән кайбер дарулар балаларга бөтенләй ярамый. Монда әйтүләренчә, Максимовларның тәрбиягә алган балалары атнасына 4 көн Нурлатта интернат мәктәптә укый. Елына 3-4 айлап реабилитация үзәгендә дәвалана. Анда дәүләт тәэмин итә. Районның опека белгечләре балаларга түләнүче дәүләт акчаларының чыннан да балаларга тотылуын ачыклау өчен прокуратурага мөрәҗәгать иткән. Прокуратура Аксубаевского района. Прокуратура тикшерү башлады, әле ул тәмамланмаган. Әгәр максатчан кулланмау очрагы ачыкланса, тиешле чара күреләчәк. Без акчаларны дәүләткә кайтаруны таләп итәчәкбез. Сүз һәр балага елына бирелгән 150 мең сум турында. Аксубай районында тагын 13 гаилә белән суд эше бара. Прокуратура тикшерүе тиздән тәмамланачак. Без бу хәлне алга таба да күзәтәчәкбез. Аксубай районыннан Фәйрүзә Мәҗитова, Рамил Шәйдуллин, Марат Зәйдуллин, Яңа Гасыр каналы. Яз яхшы хәбәрләр алып килә. Яңа Гасыр каналында дөнья күргән җылы эзле фильмын кабат карарга телисезме? Күп санлы тамашачылар соравы буенча фильмның барлык серияләрен хәзер tnv.ru сайтында карарга була. Республиканың барлык төп хәбәрләрен, тапшыруларны һәм фильмнарны иң яхшы сыйфатта TNV YouTube каналында карагыз.